Хайырлы көн, Татарстан, хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламлыйм мин, Айзилә Батырханова. Тапшырубызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы һәм нәтиҗәле эш көне теләп кала. Көзнең бүгенге кебек яңгырлы моңсу көннәрендә кулга китап алып җылынасы килә. Бигрәк тә шигырь уку теләге көчәя. Без дә сезнең хозурга шигъри мизгел тәкъдим итәбез. 60-нчы елларда татар поэзиясына үз лирик герое, кабатланмас стиле белән килеп кергән Мөдәррис Әгъләмовның шигырьләре укучысын һәр вакыт уйландыра. Татарстан дәүләт телевидениесе телләр комиссиясе белән бергәлектә Мөдәррис Әгъләмовның бай иҗатына багышланган фильм әзерләгән иде. Аның тулы вариантын сез TRT-tv.ru сайтына кіріп карый аласыз. Ә бүгенге чыгарылышта без аның берникадәр кыскартылган язмасын карап үтәрбез. Үзең үз теләгең белән үз тамгаңны киртләгән тукталып калмаска тиеш. Халкың тапшырган каләм. Үз сукмагың үзең салдың. Бер кем көчләп кертмәгән. Карасы бетсә, каның бар. Халкың тапшырган каләм. Җырны шикләмәгән вакыт, ә гомерне шикләгән. Рәнҗеп туктамасын сиңа. Халкың тапшырган каләм. Мөдәррис Әгъләм. Мөдәррис Әгъләмов 20-нче гасырның 2нче яртысы, 21-нче гасыр башы татар поэзиясе үсешенә зур өлеш керткән шагыйрь. Ул татар поэзиясен сүз-сүрәт, фикер, фәлсәфә ягыннан байыта һәм үз артыннан тулы бер мәктәп калдыра. Бу нәрсәдән гыйбарәт? Беренчедән 60-нчы еллардагы шәкли мавыгулар, кыска шигырьләр, Көнбатыштан ингән сүрәтләү алымнар белән мавыгулар ничектер шуны арткара китеп, халык иҗатына, халык ышануына игътибар итте. Һәм бигрәк тә менә шул Тукай иҗатына, аннан килгән башка зуррак шагыйрьләргә, Хәсән Туфан иҗатына бурылыш сизелде һәм моның бурылышның башында, алгы рәтләрнең берсендә әлбәттә Мөдәррис Әгъләм иде. Тормыш безне сыный адым сайын. Судан ала, сала утына, яктылыкны күргән көннән алып, ул сынарга безне тотына. Мин 46-нчы елның 13 октябрында Зәй районы 5 Субаш авылында колхозчы гаиләсендә туганмын. Балачакта ук әти-әнием бу дөньядан китеп барды. Мин Рәсима апа тәрбиясендә үстем. 1965 елда Казанга килдем. Университетның татар теле һәм әдәбияты бүлегенә укырга кердем. Тик укуны үзәргә мәҗбүр булдым. 74нче елдан башлап фәкать шигърияткә бирелдем. Biz yüzəbiz. Dünya bizgə bişik. Yox, ol kimə? Biz barabız işib. Kişi icad etkən motorluqlar bizning bilən bara dirbəlişib. Bizdən sında birgə barışaqmı? Bu teatr мәңге қалашақмы? Бүгінге кеше қабатланашақмы? Қабатланашақмы бұл кеше? Үлә алмым шуны белмешә. Мөдәррис Әгъләмов татар поэзиясе өчен гадәти булмаган, моңа кадәр башка әдипләр мөрәҗәгать итмәгән образларны символ итеп күтәрә. Аның алып килгән яңалыгы менә шул була. Misal için Nesil, Saban, Toy Tereze kebek obrazlar Müderris Əgləmovның şiirlərində simvol statusuna, simvol dərəcəsinə götürülür. Həm onlar aşağı Müderris
Сәғләмов татар укучысына үзе турыдан-туры әйтә алмаган фикерне җиткерә. 1969 елда язылган Дәште аңа бер юлаучы, Ушак урыннары кебек шигырьләрендә ул милли проблемаларны кискенрәк калкытып чыга башлый. Мисал өчен Ушак урыны образы ул инде татарның фаҗигале үткәнен бәяләүгә юнәлтә. 60-70 еллар шигендә милли мәсьәләләрне күтәреп чыгу һәм татар язмышы хакында фикер әйтү ул инде Мөдәр Сәғләмовның талантлы каләм иясе генә түгел, гражданин үз милләте алдында җаваплы шәхес булуында һәм шул ук вакытта хөр, азат фикерле шәхес булуында раслап килә. 1967 елда язылган Еракка китеп кара шигырендә ул татар халкының язмышы мәсьәләсен күтәреп чыга. Һәм үз язмышыңны, үз мәсләгеңне еракка китеп кара бәяләү генә отышлы дигән фикерне җиткерә. Бу яктагы көннәремнең соңгысы җитеп бара. Кемдер дәшә кебек миңа. Еракка китеп кара син. Еракка китеп кара. Үз халкыңның киләчәген, үткәнен, бүгенгесен, кайгысының, шатлыгының, зурлыгының белер өчен еракка китеп кара син. Еракка китеп кара. Кайда гына яшәсә дә үз туган телен кадерләп, аның җырын, моңын саклап калырга теләүчеләр һәр вакыт шиксез хөрмәт уята. Бүгенге кунагыбыз да шундыйларның берсе. Тумышы белән ул Ульян өлкәсеннән. Татар җырларын тагын да камилрәк җырлау теләге аны Казанга алып килә. Хөрмәтле тамашачылар, студиябыз кунагы Рәнис Габбазов. Рәнис, хәерле көн. Хәерле көннәр Татарстан. Тамашачыларыбыз әлбәттә инде синең шул кадәр моңлы тавышыңны яратып өлгерде һәм инде әлбәттә сине алар Рәшит Вахапов исемендәге фестивальнең гран-при иясе буларак бик яхшы беләләр. Кайберәүләр хәтта нәкъ менә Рәшит ага шикелле җырлый дип тә тыңлаучылар бар сине. Гомумән менә бу җыр-моң һәм җыр-моңга мәхәббәт каян килә ул, Рәнис? Җырга мәхәббәт инде ул тумыштан килә дип әйтәсем килә. Мин инде беренче класстан бирле җырлыйм. Мәктәптән инде һәр бер вакыт, һәр килгән җирдә мин аны сөйлим. Башта мәктәп инде, аннары училище, аннары инде институт культураларда укыдым инде. Шуңа күрә, менә кемдер әйтә, Рәшит абый кебек җырлыйсың диләр инде, кемдер Илһам абый кебек җырлыйсың диләр. Мин инде барыбер үземчә тырышам җырларга инде, үземнең аларның җырларын әлбәттә тыңлап, үземнең өлешемне кертәм дип әйтәсем килә инде. Менә шундай бер бар, һәм инде бик зур рәхмәт әйтәсем килә Рифат Ахметович Фаттаховка. Шуннан да ул миңа юлга бастырды. Сәхнәне күрсәтте, зур сәхнәләрне күрсәтте. Һәм инде без инде ул юлны дәвам итәбез инде. Үзебезчә инде. Үзебез тырышабыз. Менә яңа программа белән чыгарга җыенабыз, Алла бирсә. Шул сезнең тиздән концертларыгыз көтелә икән. 8 октябрьдә менә без булабыз, Алла бирсә, Буада. Барысына чакырып калабыз, көтеп калабыз. 22 октябрьдә булабыз Җәлилдә, һәм 23 октябрьдә булабыз Әлмәттә. Барысына көтеп калабыз, дуслар. Әле бу беренче концертларда гына, әле тагын да булачак, Алла бирсә. Әле бу беренче концертлар һәм булар Татарстан төбәгендә. Татарстанда. Әле бит сез Россиянең башка төбәкләрендә дә шулай концертлар белән башладыгыз. Ульяновскида була, минем туган җиремдә, әлбәттә Ульянда да булачак. Шуңа күрә якташларымны да чакырасым килә. Бик кызыклы программа булачак дип әйтәсем килә. Яңа программа, яңа җырлар, яңа дуэтлар, яңа үзгәрешләр дип әйтәсем килә. Безнең менә тормышта булган әйберләрне күрсәтәсебез килә. Чөнки менә аның программа исеме дә әйдә иркәм ачык сырыбызны дип атала. Без менә хәләл җифетем белән инде сәхнәдә бит инде җырчылар бер төрле иналар барыбер. Менә тамашачы беләсе килә, аның белән мин аны беләсе килгәнен
теге ничек без гаиләдә ничек үзебезне тотабыз, ничек безнең сөйләшүләр, менә шундый әйберләрне кайбер әйберләр ачык. Бу бер никадәр гаилә кыйммәтләрен дә барлау кебегрәк. Шулай, шундыйрак әйбер. Менә инде хәзер репетициялар башланды, көн сайын җыелышабыз группа белән, һәм инде бик дулкынланабыз, шул вакытта да бик менә зарыгып киттек ул концертларны дип әйтәсем килә. Димәк, инде тамашачыларыбызны синең һәм инде синең хәләл җифетеңнең концертларына көтеп калабыз. Менә син без инде алдан ук әйтеп куйдык, син Ульян өлкәсеннән, тамырларың белән син бу аягыннан шулай менә бу җыр моңа, татар моңына мәхәббәт нәкъ менә шуннан киләдер инде ул. Шулай дип әйтәсем килә, шуннан да ул мин тамырларым буаныкы, тумышым Ульянныкы, яшәвем Биектауныкы. Мин һәр вакытта шулай дип әйтәм. Үзем Биектауда яшим, шуңа күрә әлбәттә минем әби бик матур җырлый иде. Һәм җырлый дип әйтергә туры килә, урыны җмакта булсын. Һәм инде аңа рәхмәт әйтәсем килә. Ул җырга моңа мине юл күрсәтте дип әйтәсем килә. Беренче җырларны ул мине өйрәтте менә. И минем мәхәббәт уяна башлады шуннан соң. Шуңа күрә дә әйтәсем килә, буада ул кешеләр буада тугач инде буадан чыккан дигән сүз инде ул моңны дип инде. Шуңа күрә мин буаларны аерым көтеп калам. 8 октябрьдә тамыр әйтәсем килә. Һәм инде миңа һәрбер як үзенчә якын. Һәрбер як. Менә мин үзем тамырлан буаныкы булса да, мин һәрбер районда мин үз тамашачым бар. Аллага шөкер, мин ашкынып барам һәрбер районга дип әйтәсем килә. Анан Рәнис синең интервьюларыңны да укыганы бар, әйме? Син һәр вакыт менә шулай туган телебезгә мәхәббәтне алга куясың. Менә аннан соң синең бик зур бер хыялың бар икән. Шул хыялың белән безнең тамашачыларыбызга да уртаклашып китәле. Ул бик зур хыял, ул теге татарча мишле нәзер дә инде ул. Чөнки Алла бирсә, минем шундый сүзем булды, мин әйттем аны. Мин бер качан да ул сүздән чыкмаячакмын. Минем инде карьерам дип әйтәм, эстрадада яхшы якка баргач Алла бирсә инде, менә шу үсәбез бит инде әкренләп, кичкенәдән зурга инде Алла бирсә. Һәм инде шундый хыялым бар. Үзем туган ягымда мәчет төзергә инде. Менә мәчет төзәсем килә, шуннан да ул минем өлешемне калдырасым килә. Мин шулай менә ул хыял белән яшим. Ул минем бер качан да баштан чыкмый. Мин менә күпме нинди проектларга оештырабыз, менә хакасызларны мин шул юлга барам инде. Менә бөтен юллар менә Алла берничә юл инде шул әйбергә бара дип инде. Иң мөһиме үләмчә исәнлек, саулык дип уйлыймдыр инде. Исәнлек булса, Алла бирсә, иншалла ул барсы да булыр дип уйлыйм. Рәнис, гадәттә көнең синең ничек башлана? Безнең тапшыруыбыз хәерле көн Татарстан. Бүген менә шулай башланды, менә Аллага шөкер, сезгә килдем. Гомумән синең карап торам, мин әйме, син шулкадәр күтәренке рухлы кеше. Һәр вакыт менә якты нур бер килеп тора синнән. Шулай тырышабыз, әлбәттә, авырлыклар да була инде. Теге әйтәләр, Рәнис Габбасов ул инде һаман елмаеп йөри, аны авырлыклар юктыр дип. Юк, алар бар. Моңсуланып йөреп нәрсә үзгәрә бит инде. Моңсуланып үзгәрми бит берәрсә. Шуңа күрә елмаеп йөри инде. Шулай. Үзем күңел куеп. Һәрбер нәрсә үзебездән тора, һәм инде шөкранә кылып, бар булганына шөкер итеп яшәсәк, һәм инде һәр вакыт үзебездән елмаю бүләк итеп йөрсәк, әлбәттә барысы да. Әлбәттә шулай дисәтәсез. Рәнис, бик зур рәхмәт бүгенге кәңне безнең белән башлаганың өчен. Без инде алга таба да сиңа зурдан зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт бик зур. Барыгызга уңышлар. Без тапшыруыбызны Рәнис Габбасов башкаруында Сандуга җыры белән тәмамлыйбыз. Иртәгәгә кадәр сезнең белән сау булашабыз. Исән, имин булыгыз.